Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 11 сентябрь. Җомга көннәребез котлы, мөбарәк булсын. Мин Әза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф теләп калабыз. Ә инде тапшырубызның башында тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. Бүген 11 сентябрь көне бөтен Россия аяклык көне. Статистикага караганда, илебездә яшәүче һәрбер кешегә шул исәптән бәлик булмаганнарга да 18 литр спирт эчемлекләре туры килә. Бу бик зур сан. Мисал өчен, революцияга кадәр илебездә яшәүче ирләрнең 43% аяк булган. Бородино бәрелешенең 100 еллыгы уңаеннан француз рәссамы Франц Рубо зур заказ ала. Канлы орышны чагылдырган панорама иҗат итү. 1912 елның 11 сентябрендә әлеге монументаль тукыманың тантаналы ачылышы була. 2006 елның 11 сентябрендә Нью-Йорк шәһәрендә кайгылы күз яше дигән Зураб Церетелиның монументы ачыла. Бу Россия халкының 11 сентябрьдә булган иң тетрәндергеч террористик актта һәлак булганнар истәлегенә бүләк. Тапшырубызны дәвам итүче вәгазь көнебезне тагы да нурландырып җибәрсен. Тапшырубызның даими рубрикасы җомга вәгазенә күчәбез. Hürmetli din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala sizge yakınlarga isen sağlık, bəxit, bereket birsen. Rabbimiz Allah türlü kaygı hasretten, küstüvlerden, zahmetlerden, düşmanlardan, sihirçilerden daimi rəvişte saklap yırtsan. Cemaat, elbette hazır kısa sayın telefon kurgan motor eybirini tişirəbiz, Instagram'a koyabız, Facebook'larga, başka yerlerge koyabız. Şunda o cemaatil muslimin elbette qaydır ballarını tişirəbiz, onlarını koyabız. Qaydır özümüzün motor tırmışların tişirip onlarını da koyabız. Hem özümüzce nümene bit, min dinni iretem, min bit mina İslam nindi motor dip körsetem, özümüzce ihlas kongildendir onu iş işleybiz. Şunda cemaat, Rabbimiz Allah Kur'an-ı kitabında bizge iske tişire küs tiyu hakti. Cemaat şu an kuremine şuşa massa kuleme, yani hatta özümüz şuşa massa bulmagan, walakin sosyal şirteller bilen kullanğanda motor eyverlerini koyganda oylik küs tiymez miken? Balabız onları tünne yıklar miken? Şulay motor itip yaşayız iken bizning gaylega küs tiymez miken? Cemaat en birinci şuna oylik. Әле шушы көннәрдә генә халкыбызның бөек җырчысы Илһам ага Шакировка бюст ачу тантанасы булды. Татар дәүләт филармониясе белән Илһам абыйның исемнәре аерылгысыз. Ә бүген студиябызның кунагы филармониянең җитәкчесе Кадим Нуруллин. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хәерле көнегез ханым. Әле узган чәршәмбедә генә бик матур вакыйга булды. Илһам Шакировка матурына бюст ачылып китте. Ә минем белүемчә, филармония тарафыннан мәшһүр җырчыбызның исемен мәңгеләштерүгә тагын берничә эш алып барыла. Шулар турында да әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, бу бик дөрес сүз. Эш Илһам Шакиров киткәннән башланып киткән иде ул. Хәтерләсәгез, без аны соңгы юлга озаткан вакытта опера театрыннан безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов сәхнәдән үз чыгышы вакытында әйткән иде, Илһам Шакировны мәңгеләштерүне без анага яңа төзелгән зур концерт залына аның исемен бирүдән башлыйбыз дип. Һәм ул исем әлбәттә булдырылды. Бүгенге көндә аэропорт янында 3000 кеше сыйышлы зур концерт залы эшләп килә. Һәм бүгенге көндә шулай ук Татар моңы исемле конкурска Илһам Шакиров исеме бирелде. Шул нәүбәттән ул менә филармониягә бирелде. Кызганычка каршы эпидемия аркасында әлеге эшләр әзрәк кенә кичектерелде. Без әлбәттә әлеге эшләрне, конкурсны төгәлләүләрне менә алдагы ярты еллыкта алып барачакбыз. Һәм әйтергә кирәк, менә һәрбер киткән кешегә без инде актык елларда үзебезгә шушындый хәрәкәт керттек. Үзебезнең танылган артистларыбызга мемориаль такталар ачабыз. Әлеге мемориаль тактаны ачу безнең каралган, ул әзер, ул каралган 1 октябрьгә. 1 октябрь ул мондый гына көн түгел, ул дөнья күләм музыка көне.
Шуңа багышлап без аны 1 октябрь дип белгиләдек һәм зиратына менә күпләрне борчый, бик күп хатлар киләләр, президент аппаратына да киләләр ул хатлар, мәдәният министрлыгына да, филармониягә да мөрәҗәгатьләр күп. Аның кабер ташы турында. Әлбәттә, Илһам Шакировның кабер ташы ул гади генә язма белән эшләнелә торган эш түгел, анда художник эшли, скульптор эшли, анда бер группа булдырылды. Әлеге группа бүгенге көндә әлеге эшне алып бара. Без аны 15 октябрьгә өлгәртербез дигән зур планда торабыз. Шушы көннәрдә генә без Илһам Шакировның бюстын туган авылында ачтык. Әлеге эштә бик күп кенә Татарстаннан билгеле шәхесләр катнашты. Татарстанның авыл халкы килгән иде. Бик теге җилле, яңгырлы көн булуына карамастан, халык бик күп җыелган иде, хәтта ки аларны яңгырда куып тарата алмады. Менә Илһам абыйның аның без Аллага шөкер Илһам абый белән беренче көннән башлап бергә эшләдек һәм ул үзе дә шушындый теге бик дулкынлы кеше иде. Илһам абый ул бөтен эшендә шушылай зур күләмдә башкарадыр. Аның хәтерләсәгез, Актык юлга озаткан вакытта да 3 көн рәттән буран булган иде. Һәм монда әлеге бюстны ачкан вакытта да менә шушындый теге табигать шартлары үзенең характерын күрсәтте. Шуңа күрә Илһам абый безнең татар өчен менә шушындый бер әлге матур бизәк. Безнең хәбәрчеләребез дә әлеге күңелле вакыйганың шаһитлары булдылар. Әйдәгез хәзер бергә шул сюжетны карап китик әле. Илһам абыйның тәпи атлап киткән, чабаталар үреп беренче гонорарларын эшләгән туган авылында зур тантана, аның истәлегенә һәйкәл ачылды. Ул бакыйлыкка киткәчтендә аның ул милләткә эшен дәвам итә. Без һәр вакытта да аның өчен дуа кылабыз һәм әйтәбез инде. Урыны җәннәттә, каберләре нурлы киң булсын дип. Аңа үзе исән вакытта ук һәйкәл салырга кирәк иде дип тәкъдим иткән иде хезмәттәше Хәмдүнә Тимергалиева. Исән чакта өлгерми калдык. Күрәсең, табигать та яңгыр аша шуны искәртә. Кайтырбыз без салкын Себер гөл булгач. Сагышыңнан үлә күрмә сандугач. Ә хәзергә ташка тамсын кайнар тир. Түз егет бул, туган як дип җырлап йөр дип язган иде Рәзил Вәлиев Илһам Шакировка багышлап. Хәзер арабызда булмаса да, татар халкын әле дә җырлап йөргәндәге кебек үз моңы дөньясында яшәтә Илһам Шакиров. Илһам абыйның эшләрен алга таба алып бару буенча бик күп эшләр эшләнә. Китабы да шул исәптән чыкты. Һәм иң мөһимедер инде, без күптәннән филармония кысаларында хыялланган идек Илһам абыйның премиясын булдыру турында. 22 август көнне хөкүмәт тарафыннан расланган кәгазь чыкты. Анда 3 премия биреләчәк. Ир кеше тавышы, академик вокал дип күз алдында инде аны, хатын-кыз тавышы академик вокал һәм 3нче премия ул халыкчан җырлаучы җырчы. Бу теге укуы музыка өлкәсендә булмыйчанда хезмәт итеп менә шушы халыкка үз юлын җыр белән бәйләгән кешеләр турында бара. Әлеге премияләрнең зурлыгы 200 мең, ул 3 премия 600 мең дигән сүз. Шушы премияләрне без Илһам абыйның туган көнендә 15 февраль көнне бирергә уйлыйбыз. Һәм шушы кысаларда әлбәттә татар моңы фестивалендә беренче менә 11нче сезонын тәгәлләргә исәплибез менә шушы вакытта. Гомумән алганда сез хезмәткәрләрегезне һәр вакытта кайгыртып торасыз. Бүгенге көндә алар хезмәт итәләрме филармониядә, яисә инде ветеран статусына кергәннәрме? Тагын бер бик матур традициягыз бар. Филармония ишегалды бакчасында шунда агачлар утыртасыз. Быел кемгә багышлап агачлар утыртмакчы буласыз? Бик зур рәхмәт сезгә, Илза ханым. Шулай сезнең безне шушындый эшләрне күргәнегез өчен. Беренчедән, әлеге агачлар инде урман булып үсеп киләләр, анда безнең кем генә юк. Бик ылпат шәхесләребез, аларны без онытырга ирек бирмибез, Аллага шөкер. Быел, Аллаһы теләсә, безнең исәбебез кискенә әлеге үсентене Шутиков
Шутиковка багышларга. Шутиков шулай ук Тукай премиясе лауреаты. Ул әлеге көндә безнең халык уен кораллары оркестрын беренче булдырылган көненнән бирле алып килә, бик матур алып килә. Бүген көннәрдә зал тутырып эшләп тора. Шуңа күрә без ширатыбыз буенча аңа килеп җиттек бугай һәм аңа багышларбыз дип уйлап Бик торабыз. лаеклы кандидат бу чынлапта. Шулай озак еллар ул инде халык уен кораллары оркестрын җитәклисендә, шулай ук Айдар Фәйзрахмановның бик күркәм коллективы бар, фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Бу тагын бер юнәлеш, һәм инде джаз оркестрына да әйтеп китергә кирәктер, һәм музыкаль лекториялар да шулай ук алып баралар. Шуны сорамакчы була, менә бу 4 юнәлештә эшләүче коллективта аларны менә шушы иҗади балансны тоту менә ничек сез шулай булдыра аласыз дип сорамакчы булам. Бик зур рәхмәт әлеге сорау син шулай ук. Филармония чынын гына әйткәндә ул югалып баручы нәзберек жанрларны үз угында тота торган оешма һәм ул шулай булырга тиеш тә, чөнки әгәр дә филармония булмаса, без бик күп халык җәүһәрләреннән кылак кагар идек. Филармония ул үткәннәр белән бәйләп тора торган бердән-бер менә шушындый мин хәтта әйтер идем, теге вакыт машинасы дип. Чөнки ул элекке артистларыбызны да, безнең композиторларыбызны, шагыйрьләребезне югалырга ирек бирми, ул безгә әлдән-әле аларны чыгарып куя. Чөнки җәмгыять ул бүгенге белән генә яшәргә күнеккән. Әгәр дә без үткән тарихыбызны, үткән алпат артистларыбызны, алпат композиторларыбызны ишеттермибез икән, алар әлбәттә оныта алачаклар. Шуңа күрә әлеге коллективлар турында әйтеп киткән вакытта менә джазны әйттегез. Джаз оркестры ул бездә 10нчы елдан гына булуына карамастан, без 22нче елда, Аллаһы теләсә, Россиядә беренче күз алдына китерегез, Россия дәүләтендә беренче СССР киңлекләрендә, Россия гына түгел, СССР киңлекләрендәге дәүләттә 75 яшьлек билгеләп үтәчәкбез. Чөнки Лунстрем беренче килеп төшкән Казанга, Татарстанга. Һәм без моны беренчелекне бирмәскә тиеш, монда да ул безнең һәр тарихи яктан безнең фәкать афишаларыбыз булмаса да, безнең шаһитларыбыз бар. Беренче концертларны нәкъ менә Казан артында, Зелнодолда башланып киткән дигән беренче концертлар һәм бүгенге көндә менә шушы эз белән килеп җиткән әлеге оркестр. Бу Татарстанның шулай ук җәүһәре, менә бар польский джаз, бар француз джазы, Америка джазы һәм күп илләр интерпретация белән үзенчә эшләгәннәр, әмма дә ләкин бүген татар джазы алардан калышмый, ул 47нче елдан башлап моннан саный үскәннәрен. Мәдәни учаклар яңа сезоннарын ачып җибәрде. Шул исәптән филармониядә менә октябрьнең башында ук Джазлы Казань, Джазлы Казан фестиваленең беренче концерты узачак. Быел фестивальнең хедлайнерлары кем булачак? Беренче иттереп әйткәндә, Джазлы Казан, менә инде без хәзер генә джаз турында сөйләшеп алдык. Бу әлбәттә очраклы рәвештә әйтелгән түгел Джазлы Казан, чөнки Казан монда шулай ук беренче урынга дәгъва кыла. Казанга бик теләп безнең Игорь Бутман үзенең оркестры белән киләчәк. 2 октябрьдә ул бик зур концерт белән ачылып китәчәк. Шулай ук Армения Саркисян, шулай ук Мәриям Мирабова каралган әлеге трубачлар, джаз иленнән нинди генә зур бүгенге көнгә нинди генә алга киткән алымнар, композицияләр бар. Без аны үзебезнең сәхнәдә күрсәтә барабыз. Быел да 3 көн джаз узачак. Әлбәттә, әз генә бүген теге авырлыклар бар, шуның белән 50% зал бит әлегә. Хәзер филармония ул Аллаһка шөкер шундый оешма, без бер генә тамашачыны да югалтмадык. Без һәрбер концертны яздан күчерелгән концертларны бүген уйнап киләбез. Бөтен концертны тамашачы карап бетерәчәк. Апрель аеннан, март аеннан, май аеннан күчкән концертлар бүгенге көндә филармония көненә 2-3 концерт бирә килә. Һәм ят шарзалдан арттырмыйча гына без әлеге концертлар белән исәп-хисап ясап ятабыз узган сезон өчен. Беләсезме, менә шулай кайвакыт килеп чыга. Сезнең филармония турында әйтмим. Гомумән алганда, афишага бер артистларны куялар. Тамашачы килгәч сәхнәдә башкаларын күрә. Менә аңлаешмай шундый ситуация килеп чыга. Менә бу турда нәрсә әйтерсез икән?
Беренчедән, әлеге чаралар күренгәли, сезонга, 2 сезонга бер булса да килеп чыга, 1 сезонга бер дә булгалыйдыр. Безгә дә андый хәлнең булганы бар. Бу күбрәк татар эстрадасы тирәсендә күренә торган күренеш. Монда аның сәбәпләре төрле була. Монда инде бөтенесен әйтеп бетерә торганда түгелдер. Менә бу очракта мин тамашачыга әйтәсем килә, тамашачы хукукы ул һәр вакытта беренче урынга куелырга тиеш. Беләсезме, сездә бик матур эшләп килүче Илһамият оешмасында искә төшереп китәсе килә. Алар шул кадәр күңелләрен биреп эшлиләр. Алар бит үзләренең иҗади тормышларын бүгенге көндә шушы Илһамият оешмасында дәвам итәләр дип, менә тулысынча әйтеп була. Шулай бит? Рәхмәт сезгә, сез филармония структурасын күреп торам, тулысынча беләсез. Менә Илһамият ул айрым бер безнең клубыбыз. Чөнки мин күрә килдем, әлеге артист бит ул тормышта, гади тормышка бик күнекмәгән кеше инде ул. Ул һәр вакытта игътибар үзәгендә, һәр вакытта яшьли, дип әйтик инде, яшьли. Ул еллар, дистәләгән еллар буе халык күз алдында тора да, һәм ниндидер бер чор җиткәннән соң, ничектер менә пенсияга чыкканнан соң күз угыннан югала төсле. Әлеге клубта эшләүче безнең өлкән ветераннарыбыз ул шул хәтле шатланып, шул хәтле тормышны яңа баштан ачтылар. Беренчедән, ул алар өчен берсе белән берсе аралашу өчен бик матур чыганак булып тора. Икенчедән, халык алдында чыгыш ясаганда, алар әлбәттә үзләр артыннан карый башлыйлар. Әйтик фигурасы, әйтик күлмәк тегүләр, әйтик шул ук аранжировкаларга килик. Аларга ниндидер икенче сулыш эрелә. Әлбәттә, без андый алпат артистларыбызга башыбызны түбән иеп, һәр вакытта шартлар тудырырга тиеш. Минем белүемчә, сез яңа бер проект өстендә эшлисез. Тамашачыларга бөтен серне дә ачып бетермик әле. Шуны гына сорыйсым килә, юнәлеше ничек, кай якка төбәлгән була? Татар телен үстерү буенча, татар теленә мөмкинлекләр тудыру буенча, һәм шулай ук хәттәки матди кызыксындыру яклары да булган бер бәйге дисәм дөрес булыр, бәйге әзерләнә килә. Моның авторлары билгеле булыр, ачыкланыр. Онсы әлегә сер булып калсын, әмма ләкин бик зур эш тора безнең алдыбызда. Һәм без моны, Аллаһы теләсә, бик матур иттереп, зурлап, бөтен республика белән үткәрербез дип уйлыйбыз. Бу мәктәп балаларына да кагыла. Монда шикләү юк. Яшь шикләү юк. Ул безнең бүленгән 0 яшьтән 10 яшькә кадәр, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм 18 яшьтән билгесезлеккә кадәр. Ярты жыл вакыт, 21 февраль ул халыкара туган тел көне, 21 февраль көнне без гала концерт күрсәтәчәкбез әлеге җиңүчеләр белән. Без инде түземсезлек белән көтәбез. Рәхмәт яусын сезгә булсын. Әйе, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Шундый матур эшләр башкарасыз. Филармониядә гомумән менә нәкъ сезнең фамилияңызга туры килеп, гел нур гына өстәп тора. Без бик рәхәтләнеп киләбез анда. Сезгә бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, бөтен тамашачыларга исәнлек, саулык, филармония залларында очрашырга язсын, исән булыйк. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.